Сәхнәгә бер артлы 14 төбәкнең әлеме чыгарылды. Татарстан, Башкортстан, Калмыкия республикалары, Оренбург, Чечня, Новосибирскидан катнашучылар бар. Сәләтле балалар программалау спорты буенча Россия беренчелегендә катнашырга килгән. Монда ярышлар дөньяда тәүге тапкыр үткәрелә. Узган ел илдә программалаштыру рәсми рәвештә спорт түре дип танылган иде. Безгә килделәр спортсменлар 14 регионнан. Безнең монда 70 спортсмен. Беренче раз уздырабыз шул ярышны. Күргәнебезчә, катнашучылар эш урынында инде. Алар кичке сәгать 9-га кадәр нинди дә булса проблеманы хәл итә алырлык программа язырга тиеш. Нәтиҗәдә белгечләр аның төрле өлкәләрдә кулланып буламы, юкмы икәнен ачыклап, җиңүчене билгеләячәк. Иннополис лицейының 11 сыйныфында укучы егетләр Татарстанда аны яклый. Эмиль Нәбиуллин фикердәшләре белән ярышларда робототехника белән бәйле проект тәкъдим итә. Без командада эшлибез. Безнең командада 3 кеше. Беренчесе бу мин сайтлар язам. Икенчесе бот ясый Telegram өчен. Өченче презентация. Менә 14 яшьлек Ирина Хөсәенова иң яшь катнашучы 8-нче сыйныфта укый. Программалаштыру белән нибары 3 ел шөгыльләнсә дә, Pascal, Python, Basic кебек программа телләрен үзләштергән. Ул команданың проект дизайны өчен җаваплы. Это то, чем я хочу жить и развиваться дальше. Мин бу юнәлештә белемнәремне арттырырга телим. Олимпиадаларда күп катнашам, анда фикердәшләрем белән танышам. Бергәләшеп яңа проектлар уйлап табабыз. Алар файдалы булсын дип тырышабыз. 4 көн дәвам итәчәк ярышта программалау алгоритмлары һәм мәгълүмати куркынычсызлык системаларын программалаштыру кебек юнәлешләрдә сәләтләрен күрсәтә алачаклар. Төп шарт – бирем чишелешенең тизлеге һәм күләме. Впервые нахожусь, в принципе, в Казани. Казан һәм Иннополиска беренче тапкыр килүем. Монда IT өлкәдә хезмәт итүчеләр өчен уңайлы шартлар булдырылган. Университет буйлап экскурсия вакытында биредә уку теләге дә барлыкка килде. Казанда IT юнәлештә алга киткән шәһәр. Узган ел Башкалада Бәшир Рәмиев исемендәге яңа технопарк ачылды. 2024 елда исә республикада беренче тапкыр киләчәк уеннары узачак. Бу спортның классик төрләрен һәм киберспортны берләштерүче чара. Задача федерации за счет спортивных соревнований выявить вот этих звездочек, эти таланты. Безнең бурыч сәләтле балаларны күреп алу һәм беренчеләрдән булып аларга уку эш урыннарын тәкъдим итү. Хәзер Россиядә программалау спорты белән 2 миллионнан артык кеше шөгыльләнә. Мәктәпләрдә дә информатикага игътибар елдан-ел арта. Быел әлеге фәннән бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар саны 113 мең булган. Ләна Бәхтиева, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.